Эфирда хабарлар шығарылышы исенмісіз, студияда Адиля Бірханова. Районы басқырларында бүгінде ішінің қызған шағы урақ тамам деп языны күтер шақ түгіл. Ауыл құжалығында бір іш екіншісіне бейленген. Зей районы ауыл құжалығы идарасынан алынған мәғлүматлар бойынша аграрилар шекер шығындыры басуларында енді ішінің экваторын өтті. Барлығы 4557 гектар майданда татлы тамыр жиылды. Бұл барлық майданның 52%. Оңдырышылық гектарынан 342 центнер тәшкел. Жей күшірді техник культура үсіші үшін қауа шартлары бек яқшы болмауын есепке алсақ, шығындырының оңашы әйбет, заманша технологияларны қолана білу өз нәтижесін берген. Шекер шығындыры кагат қырына бүгінгі күнде барлығы 225 мың тонны татлы тамыр қайтарылған. Шының 87 мың тоннасы Зей районы басуларынан жиылған оңыш. Зей районында механизаторлар рапс культурасы оңышын жиыны түгеллеу алдында тұралар. Ол 4969 гектарда егілген еді. Кукурузны силысқа салу үшіді деуам ете. Бұл күнлерде есе күнбағыш соқтыру үшіне де кіріштілер. 3163 гектар майданның 200 гектарында кукуруз алынған. Орташа оңыш 15 центнер шыға. Бүрік вақытта күшті техника білән туңға сүрдіруде бара, енді механизаторлар 86% майданларда жер суқаладылар. Шушы күннәрдә Зейдә балик булмаганнар белән эшләү комиссиясының киңәйтелгән утырышы узды. Анда Татарстанда кеше хокуклары буенча вәкаләтле вәкил Сәрия Сабурская да катнашты. Нинди проблемалар алга куелды, кайсы мәсьәләләр хәл ителде? Булар хакында тулырак киләсе видео язмада. Комиссия утырышында Татарстанда кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил Сәрия Сабурская да катнашты. Аны профилактик исәптә торучы укучылар исемлеге белән таныштырдылар. Бу балалар укыган мәктәп директорлары алар белән нинди эшчәнлек алып барулары турында җиткерделәр. Кызганыч исемлектә башлангыч сыйныф укучылары да бар. Сәрия Сабурская районда балик булмаганнар арасында җинаятьләрне профилактикалау буенча зур эш алып барылуын билгеләп үтте. Бу эшне ничек яхшыртырга кирәклеге турында кайбер киңәшләрен бирде. Адиля Бірханова, Денис Сипатов, Зей хабарлары. Илдә бөтен Россия юл хәрәкәте иминлеге атналыгы башланды. Ул 18 сентябрьдән 22-сенә кадәр дәвам итәчәк. Атналык балаларның юллардагы иминлегенә багышлана. Бу мәсьәләгә бөтен халыкның да игътибарын арттыру мөһим. Әлеге вакыт аралыгында инспекторлар балалар катнашындагы юл транспорт хәрәкәтләрен кисәтүгә юнәлтелгән чаралар үткәрә. Хәрәкәт вакытында автомобиль йөртүчеләр тарафыннан балаларга юл бирмәү һәм юл йөрү кагыйдәләре бозылуга кагылышлы фактларны иминлек кайышы куймаучыларны ачыклау буенча эшләр көчәйтелә. Дәүләт автоинспекциясе рейдларны да бик еш оештыра башлаячак. Җәен урман кырлар җиләк белән сөендерсә, хәзер гөмбә сезоны гөрли. Әлбәттә, гөмбә җыю өчен тәҗрибә дә зур осталык та кирәк. Зей шәһәрендә яшәүче Надежда Чепурная оста гөмбә җыючыларның берсе. Без дә аңа ияреп, табигать хәзинәсен җыярга бардык. Грибочек, еще один грибочек. Надежда Чепурнаяның илһамланып шигырь язудан кала икенче яраткан шөгыле гөмбә җыю. Табигать хәзинәсенә хөрмәт аңарда кечкенәдән килә. Я же родилась в деревне, в Оренбургской области, где у нас леса были вокруг всей деревни, горы, лес, грибов было море. Мы на зиму засаливали бочки деревянные с грибами, и папа эти бочки опускал в погреб. И зимой с картошечкой, хрустящие грибы, это было объедение. Надежда Чепурнаяның гөмбә җыю сезоны май аеннан башлана. Кәҗә гөмбәсе, смарчки, кайын, ак гөмбәләр гөрҗдәнең берничә төрен яратып җыя. Хәзер исә баллы гөмбә опята вакыты. Гөмбә җыю уен эш түгел, зур осталык сорый. Иң мөһиме урман һавасы күңелгә ял бирә, кышка ризык запасы туплыйсың ди ул. Надежда ханым гөмбәдән яратып әзерләнә торган рецептлары белән дә бүлеште. Ой, фирменный рецепт картошечка с грибами, с опятами, это прекрасно. Опята отваривать нельзя. Их нужно только влажной тряпочкой помыть и убрать, если вы не будете сегодня готовить, убрать в морозильную камеру. А если вы готовите, то помыл опятки, порезал мелко и на сковородку. И все, сковородка выкипела туда, значит, маслица, картошечки, лучок. И вот такой вот будет блюдо. Җәйге корылыкның тәэсире гөмбәләргә дә тимичә калмаган. Базарда сатучы әби апалар шундый фикердә. Биредә гөмбәнең ике төрен генә очраттык. Чиләк тутырып шампиньон белән гөреш дә әзерләп куйганнар. Көзге яңгырлар гөмбәсез калдырмас диләр.
Адилия Бурханова, Денис Сипатов, Зей хабарлары. Урман қырларда ошыларны гына түгел, егерларны да очратырга мөмкин. Аларның бурычы кыргый хайваннарны кайгырту. Күп еллар шушы һөнәрне башкаручы Юфар Садыковка ияреп, без дә егер хезмәте белән танышып кайттык. Юфар Садыков үз хуҗалыгындагы терлекләрне генә түгел, кыргый хайваннарны да кайгырта. Пушиларга тоз куя, кабан дуңгызларына ашарга ташый. Менә 15 ел инде ул урманда егер булып эшли. Кечкенәдән табигатьне, киек җанварларны үз итеп үскән ир-ат бу эштән куркып тормый. Пенсияга чыккач, Петр Степанович мине егер булып эшләргә чакырды да, мин монда эшли башладым. Менә 15 ел эшләдем. Хайваннарга икмәк чыгарып, тозлыклар ясап, шулай вакыт үтте инде. Эшләү дәверендә күп кенә кызык та, кызганыч та хәлләргә юлыгырга туры килә аңа. 82 яшьлек Юфар Садыков кышкы салкыннарда да көрт йөреп урманга ашыга. Яңгыр дими, кар дими бушаган җимлекләрне эзләп, ул чакрымнар әйләнә. Урман җәнлекләре турында исә егер озаклап сөйли ала. Табигатьне яраткач, җәнлекләр дәген ярата башлады. Булды очраклар мине көтеп торалар килгән, җирне чыгарган дуңгызларны. Мин киткәч кенә киләләр, мин килдеме, уже шиткә китеп карап торалар. Урмандагы җәнлекләр үсемлек яфрак белән генә тукланмый, аларга да тоз, пешән, икмәк кебек азык кирәк. Булар хайваннарның төрле авыруларга каршы туручанлыгын арттыра, салкыннарны тыныч кына кичерә алырга ярдәм итә. Хәзер исә җәнлекләр кышкы чорга әзерләнә. Менә улар барсыгы инде каланы едиләр аны. Анда бер 5-6 тишеге бар. Менә бу шистартылган, әзерләнгән кышларга. Һәр төр хайванга үз буена туры китереп утлыклар әзерләнгән, аларны да Юфар Садыков яңартып тора. Куяннар өчен специально ясалган агачка киертеп куела, труба туз тутырабыз да аны. Туз әкрен генә эреп түбәнгә ага. Куяннар шуны ялый. Лаеклы ялда булса да Юфар Садыков урманны ташламый, эш дип түгел, рухи язык алыр өчен бара уланда. Адилия Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Җомга чыгарылышын шуның белән төгәллибез. Мин сезнең белән сау булашам. Ялларыгыз файдалы үтсен. Сәламәт булыгыз.